يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Районда узган Коръән бәйгесе җиңүчесе Салих Сафин мәчет каршында оештырылган дин дәресләренә инде 6 ел йөри. Коръәннең 2 җүзен яттан өйрәнеп, инде 3-сендә ятлап бетереп килә. Гыйлемен тагында ныгыту, ял итү ниятеннән каникул көннәрендә дә мәчеткә йөрүдән туктамаган. Вторник һәм четверг йөрибез без анда. Йөрүе ошый ныгытып, ул эшләрдә башлана да, һәм 5ләрдә, 6ларда бетә. Мин Коръәннең 2 җүзен беләм, 3-не ятлап бетерәм. 5 көнгә исәпләнгән әхлакый сәламәтлек ялларына барлыгы 18 бала йөргән. Иртәнге сәгать 9-да көн саен зарядка белән башланган ял көннәре 14 сәгатькә кадәр дәвам иткән. Без гарәп телен өйрәнү, Коръән укуны, татар теленнән курсларда үткәрдек, чөнки безгә дини нәзарәте тарафыннан кайткан программа нигезендә китаплар кайтты һәм шушы программага туры килгән дәресләрне без шушы лагерьга килгән балалар белән дә үткәрдек. Әдәп, әхлак тәрбиясен бирү буенча да кичкенә булса да киңәшләребезне бирдек. Дәресләр кызыклы уеннар һәм тәрбияви әңгәмәләр белән аралашып барган. Район үзәге буйлап оештырылган экскурсияләрдә Сорман мәчетенә сәяхәт һәм мәчет янында үткән өмә дә балалар күңелендә матур тәэсирләр калдырган. Миңа лагерьдә бик ошады. Монда без Коръән яклыйбыз, уеннар уйныйбыз, урамга чыгабыз. Монда без эстафеталар үткәрәбез, призлы уеннар уйныйбыз һәм Коръән яклыйбыз. Эстафетада бүген һәм 3-нче көн җиңдек. Бик зур рәхмәт безне өйрәткән өчен. Без бик күп яңа әйберләрне өйрәндек монда йөргәч. Буа районы мәдрәсәсеннән килгән шәкертләр балаларның ялын оештыруда бик теләп ярдәм иткән. Алар балаларны укыту, тәрбияләү буенча тәҗрибә мәктәбендә үткән. Без мөслимгә ланнарны укыту, ланнар тәрбияләү максатында килдек. Үзебезгә ул бик каты зур опыт булыр алтласа. Алар гыйлем алсалар, шуннан польза алсалар, миңа бик каты шатлык булды. Күпләр мәчет мәдрәсәләрдә оештырылган чараларда шәригать кануннарын өйрәтү белән шикләнелә дигән фикердә. Дөреслекдә исә балаларга рухи тәрбия бирелә. Алар әдәп, әхлак кагыйдәләренә өйрәнәләр. Шул ук вакытта сәламәтлекләрендә ныгыталар. Ял вакытларында хәрәкәтле уеннар, эстафета ярышлары да оештырыла. Һәм дә аның максаты балалар әхлакка өйрәнсеннәр, Коръәнне онытмасыннар, һәм дә әдәпләрне өйрәнсеннәр инде. Нигездә нинди балалар йөри монда? Дин гыйлеме аларга йөрүче балалармы, әллә мәчеткә аяк басмаганнары да бармы? Нигездә без бөтенсен дә чакырабыз. Килүчеләр шул безгә йөрүче атнага 3 дәресләр бирәбез, шулар балалар килә. Бер дә килмәгән балалар да бар. Шуңа да шатланабыз. Әхлакый сәламәтлек ялларының соңгы көне балалар өчен аеруча куанычлы булды. Ул көнне уртак эшкә нәтиҗә ясалып, балаларга бергә булган көннәр истәлеге итеп бүләкләр тапшырылды. Тырышлыклары, үрнәк тәртипләре, спорттагы җиңүләре өчен аерым бүләкләнүчеләр дә булды. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.